Татарстанның көньяк чыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлназ Гизатуллина, исәмсез. Бүгенге программада. Каһарманнар доны мәңгелек, зур югалтулар бәрабәренә яуланган бөек җиңү көнен төбәге бездә зурлап билгеләп уздылар. Котлауларны өйгә килеп тапшырдылар. Фронт бригадалары һәр ветеранның кулын кысып рәхмәт әйтү өчен аларда кунак булды. Аның белән горурланалар. Баулыда махсус хәрби операциядә һәлак булган офицер Сергей Черемихин истәлегенә мемориаль такта ачылды. Күп милләтле илнең төп бәйрәме кичә һәр төбәктә бөек җиңүнең 78 еллыгын билгеләп үттеләр. Әлбәттә, бәйрәм чаралары мәңгелек утка чәчәкләр салу белән башланды. Бабаларыбызның үлемсез батырлыклары алдында баш ияргә 9 май иртәсендә мәңгелек ут яна бөтен шәһәр җыелды. Полиция хезмәткәрләре, нефтчеләр, иҗтимагый оешмалар, укытучылар, шәһәр һәм район халкы бөек ватан сугышы геройларына хөрмәт күрсәтте. Берәүләр чәчәк салган арада, икенчеләр солдатларның фамилиялар язылган таш плитәләрдән таныш исемнәрне эзләде һәм хәтерләрен яңартты. Әлбәттә, җиңү парады 3 тапкыр ура кычкыру белән башланды. Илнең төп бәйрәмнәренең берсен билгеләп үтү өчен Ленин мәйданында йөзләгән тамашачы җыелды. Здравствуйте, товарищи! Байрак йөртүчеләр мәйданга Россия, Татарстан әлемнәрен һәм җиңү байрагын кертте. Аларга шәһәр мәктәпләре укучылары, көч структуралары һәм ветераннар оешмалары хезмәткәрләре кушылды. Мәйданга җыелучыларны җиңү көне белән район башлыгы Тимур Нагуманов котлады. Этот день, о котором написаны тысячи книг и сложены тысячи песен, но все равно всех их недостаточно, чтобы передать всю сложность этого дня для истории нашей страны и для судьбы каждого из нас здесь присутствующего. Республика рәисе котлауларын Татарстан дәүләт торак инспекциясе начальнигы Сергей Крайнов тапшырды. Уважаемые татарстанцы, этот светлый день объединяет нас в стремлении сохранить память и правду о Великой Отечественной войне, в убеждении, что, как и прежде, враг будет разбит, победа будет за нами. Лениногорскида парад хәрби дан аллеясында старт алды. Мәңгелек ут янында хакимият вәкилләре, иҗтимагый оешма әгъзалары, лениногорскийлар җыелды. Җиңүнең 78 еллыгын быел 12 сугыш ветераны каршы алды. Һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Мәңгелек утка чәчәкләр салынды. Әлемнәр һәм байраклар белән парадта көч структуралары, иҗтимагый оешма вәкилләре, булачак ватанны саклаучылар буыны узды. Аларны үзәк мәйданда каршы алдылар. Баулыдагы тантаналы парадта бәйрәмнең иң матур мизгеле булды. Тыл хезмәтчәннәре, хезмәт ветераннары җиңү парадын махсус билгеләнгән урыннардан күзәтте. Традиция буенча чарада торгызылган хәрби техникада катнашты. Баулы районыннан фронтка 10,300-дан артык кеше китә. Шуларның 8,300-е сугыш кырларында башларын сала. Арадан киткәннәрне 1 минут тынлык белән искә алып, мәңгелек утка чәчәкләр салдылар. Зәйдә узган бәйрәм чарасында бөек ватан сугышы ветераны Анна Ивановна Моисееваның хәрби ретро машинада азат итүче сугышчы һәйкәленә кадәр баруы иң дулкынландыргыч мизгел булды. Бүген Зәй районында җиңүнең 78 еллыгын 3 бөек ватан сугышы ветераны, 50 тыл хатын, 3 концлагер тотканы, 200-дан артык тыл хезмәтчәне каршы алды. Анна Ивановна исә 100 яшендә дә җиңү парадында катнашты. Әлбәттә, җиңү автоузышында катнашучылар шәһәр буенча 15 километр ара үтте. Традицион акция бөек бәйрәм алдыннан ватан сугышы ветераннарын, җәмәгатьчелекне, автоинструкторларны һәм курсантларны берләштерде. Автоколонна алдагы еллардагы маршрут буенча үтте һәм мәңгелек утта тукталыш ясады. Автоколоннаны ветераннар утырган сары кабриолет җитәкли. Алың артыннан инструкторлар һәм мөгаллимнәр белән машиналар Дасафтан юл ала. Җиңү автоузышында катнашучылар шәһәрнең кеше күп йөри торган участоклары аша узды. Ленин, Герцен, Радищев урамнары аша мәңгелек ут янына килделәр һәм мемориал янында каравыл алмашыну шаһитлары булдылар. Биредә митинг үткәрү өчен автоузышта катнашучылар ел саен тукталыш ясый. Бөек ватан сугышында һәлак булганнар истәлегенә 1 минут тынлык игълан ителә һәм чәчәкләр салына. Парктагы тукталыштан соң сары кабриолет белән колонна Шевченко урамына кабат Ленинга кайтты. Музыка астында алар бөтен шәһәрне Әминов урамына кадәр узды. Нәкъ шундый аккомпанемент астында алар кире автомәктәпкә кайтып туктады. Автоузышта катнашучылар бу көнне 15 километр ара үтте.
Әлмәт районында бүгін 800-ге якын Бүйік Ватан соғышы ветераны яши. Тыл хезмәтчәннәре, соғыш чоры балалары, Ленинград чолганышында булган һәм хәрби хәрәкәтләрдә катнашучылар, аларның кайберләрен фронт бригадалары котлады. Миллионные жертвы населения и воинов. Габделбәри Габдрахимов соғышны үз күзләре белән күргән. Укулардан соң ул беренче Украина фронтына китә. Киевны азат итүдә катнаша. Бәрелешләрнең берсендә башы, күкрәге һәм аяклары каты яралана. Хастаханәгә эләгә. Нәкъ биредә хәрби табибларның батырлыкларын күреп таң кала. Кайткач үзе дә алар изеннән барырга була. Медицинага ул 45 ел хезмәт итә. Шуларның 18 елын Әлмәт туберкулез диспансерында баш табиб булып эшли. Фронт бригадалары составындагы яшьләр, шәһәр хакимияте, җәмәгатьчелек һәм артистлар ветераннарны үйләренә барып хөрмәтли. Людмила Березова да котлаулар кабул итә. Аның активлыгына хәтта яшьләр дә көнләшерлек. Людмила Березовага 102 яшь, соңгы елларда еш чыгып йөри алмый, аяклары авырта. Ул концертны тәрәзәдән карый. Быел җиңү тәрәзәләре акциясында да катнашкан. Янәшәсендә тормыш иптәше, шулай ук Бөек Ватан сугышы ветеранының фотосы да бар. Ветераннарны балалар да котлый. Фронт бригадалары маршрутындагы соңгы нокта исә Миңниса Сабирова йорты. Миңниса Сабирова Берлинга барып җитәргә 150 километр кала. Бөек Ватан сугышында ул механикалаштырылган тимер юл элемтәләре Көнбатыш фронтының 22-нче батальоны 8-нче төзелеш бригадасы составында катнаша. Җиңүне хезмәттәшләре белән соңрак Японияны җиңгәннән соң билгеләп үтә. Хочу вас, во-первых, поблагодарить, сказать еще раз огромное спасибо. И самое главное, пожелать вам здоровья. Әлмәт районында бүгін Бөек Ватан сугышында катнашкан 12 кеше гомер кичерә. Әлмәттә Бөек Ватан сугышы герое Борис Юсупов бюсты ачылды. Ул 1903 елда туган, 34 елда Дзержинский исемендәге хәрби техник академиясын тәмамлаган. 41 елда баш командование резервындагы гаубицалы артиллерия полкы командиры итеп билгеләнгән. Борис Абдулович был вывезен санитарным самолетом в Москву, где врачам удалось спасти ему жизнь и даже сохранить один глаз. В госпитале Юсупову был вручен орден Ленина. Әлмәт картиналар галереясында якташыбыз Борис Юсупов бюсты ачылды. Бөек Ватан сугышы герое Әлмәт авылында крестьян гаиләсендә туа. 1919 елда комсомолга керәм, Кызыл армиясе булам. Красноярскига артиллерия мәктәбендә укыйм. Сугыш башланганда гаубицалы артиллерия полкы командирым. 41 елда легендар Катюша командирларының берсе дә ул. Борис Юсупов 2 Ленин ордены белән бүләкләнә. Аның турындагы истәлекләр Константин Алтайскийның подвиг биографик китабына тупланган. Борис Юсуповның оныгы Олег теләгән һәркемгә китапка автограф куеп бүләк итте. Ул бала чактан ук легендар бабасы турында белеп үсә, аны батырлык үрнәге дип саный. Олег Юсупов гаиләсе белән Санкт-Петербургта яши, әмма күптәннән Әлмәттә ата-бабаларының туган җирендә булырга хыяллана. Ул бу көнне үзенең тамырлары турында күбрәк белә алды. Бөек Ватан сугышы герое бюстын ачуга Борис Юсуповның башка туганнары да килгән иде. Бюст картиналар галереясында ачылды. Бөек җиңүнең 78 еллыгын бәйрәм итү кысаларында Әлмәттә мемориаль такта ачылды. Зәкия Туишева 1997 елдан шәһәрнең мактаулы гражданам, 4 ел дәвамында ул Бөек Ватан сугышы кырларында шәфкать туташы булып хезмәт итә. Туган ягына кайткач, ярты гасырга якын гомерен театрга багышлый. Зәкия Туишева 30 ел буена Җәлил урамындагы 41 ай йортында гомер кичерә. Аның тормыш биографиясенең 4 елын Бөек Ватан сугышы урлый. Кичәге театр студиясе студенты үз теләге белән фронтка китә һәм 42дән 46 елга кадәр госпитальдә шәфкать туташы була. Зәкия Хафизовна Әлмәт театрын югары дәрәҗәгә күтәргән шәхес. 51 елдан 76 елга кадәр ул актриса һәм режиссер булып эшли. 76 елда Горький исемендәге клубта драма түгәрәгә алып бара. 90 елда ул кабат драм театрга кайта һәм 94 яшенә кадәр баш режиссер була. 97 елда аның шәһәрнең мактаулы гражданы исеме бирелә. Зәкия Туишева 2018 елдан 98 яшендә арабыздан китте. Баулыда исә махсус хәрби операциядә һәлак булган офицер Сергей Черемухин истәлегенә мемориаль такта ачылды. Чарада хәрбинең туганнары һәм якыннары, әнисе, абыйсы, тормыш иптәше, кызы, шулай ук район җитәкчелеге катнашты. Баулы районында туган 6-нчы мәктәпне тәмамлаган Сергей Черемухин бала чактан ук хәрби булырга хыяллана. Илебезне яклап һәлак булганда аңа ни бары 27 яшь була. В нашем городе очень важное событие – открытие памятной доски в честь погибшего при исполнении служебного долга лейтенанта Черемухина Сергея Николаевича, нашего земляка. Он также
как наши отцы и деды в годы Великой Отечественной войны, проявил беспримерную стойкость, доблесть и, не жалея своей жизни, защищал нашу страну. Яш булуына карамастан офицер үз ватанын намус белән яклаган. Сергейнең әнисе яшьләргә мөрәҗәгать итеп, укучыларга тормышта үз юлларын табуларын, бәхетле гомер кичерүләрен теләде. Баулы районы халкы өчен Сергей Черемихин горурлык, батырлык үрнәге булып тора. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән сау булыгыз.